матур итеп яшәргә безгә насип булсын. Әлбиттә, мин рәхмәтемнең олысын әйтер идем Алик әфәндегә. Ул шулай милләтне яратып, милләт өчен бүтән җаны тәне белән югырып, менә шулай тырышып йөргәне өчен, әлбиттә, аны сүзен йыкмаган һәм поддержать иткән өчен менә Рөстәм әфәндегә һәм килгән, шушы очрашырга дип җан атып килгән барлык милләттәшләребезгә зур рәхмәтлебез. Алла кушып килгән яңа елыбыз мөбарәк булсын, уңышлы булсын, матур булсын, илебез тыныч, күгебез аяз булып, кайгы хәсрәт күрмәй, балаларыбызның шатлыгын гына күреп, исәнлектә, саулыкта матур иттереп, Алла бирсә, яңа елда яшәргә барыбызга да очрашып торырга насип булсын дип, шушы җырны җырлап бирәсем килә. Мин инде мәхәббәт турында җырлыйм бүген. Әлбиттә, икенчесе аккан сулар турында, аккан гомер турында булыр. Әйе, мәхәббәт. Ул бит инде ярату дигән сүз. Бер-беребезгә ярату, милләтебезне ярату, балаларыбызны, тирә-ягыбызны, табигатыбызны, туган җиребезне, әти-әниләребезне дигән сүз. Kişire dalsın, hisleri